Аплодисменты Роза Хабибулина. Әйтелгән митингдә хөрмәтле дуслар, үземнең яраткан җырларымны җырлыйм дип. Хәзер менә бу залда әйтеп бетәсем килә. Бүген минем генә туган көн түгел. Рәхмәт Марат. Бүген тагын да бу залда утырган берничә кешенең туган көне. Ул да булса Муслимова Эльмираның туган көне. Маифә исемле Мәдәнәнеке бер хатынның туган көне. Һәм тагын да Сулейманов Хәммәт абыйның туган көне бүген. Һәм менә киләсе җырымны мин сезгә аларның туган көннәре белән котлап башкарам. Ул җыр «Сыңлады язлар» дип атала. Кыш уртасында язны көтәбез бит инде. Нәзифә Кәримова сүзләре, Рим Хәсәнов музыкасы, «Сыңлады язлар». Сезгә минем бүләгем. Роза Хабибулина. Кыштан якын язлары, кыш белән яз арасында сыерчык бураннары. Кызганыч мине күрмисең, кызганыч ишетмисең, сыерчык. Спасибо большое. Кыштан якын язлары, кыш белән яз арасында сыерчык бураннары. Кызганыч мине күрмисең, кызганыч ишетмисең, икебез дә бер урында, икебезгә бер буран. Кызганыч мине күрмисең, кызганыч ишетмисең, сыерчык бураннарында мин сине көтеп торам.
Рәхмәт, дуслар, бу ак хыяллар дигән концертка мин махсус сүзләр язарга сораган идем Нәзифә Харисовна Кәримованы. Аның сүзләренә бу җыр булды, премьера булды, шуңа күрә кәгазь тотып чыктым. Бик зур рәхмәт сезгә, Нәзифә апа. Спасибо большое. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бу заманда, дуслар, ялгыз гына бер нәрсә дә эшләп булмый. Бигрәк тә менә шушындый зур залны тутырып, шушындый бәйрәм оештырырга да берничек тә булдыра алмас идем, бер үзем генә булсам. Миңа бу концертны оештырырга ярдәм иттеләр минем дусларым, якын дусларым, иганәчеләрем, Неврединовлар гаиләсе, Рәшит абый, Нәһар апа, Камил, Мәрьям, сезгә бик зур рәхмәт. Алия, Рәшит абый, Маскаев һәм Роза ханым, Хисамов, Равил абый, Максутович, Нәймә ханым, Мифтахутдинов Салим Галеевич, Марина, вам большое спасибо. Шулай ук менә Мәскәүдәге бик күп концертларның иганәчесе, концертларның гына түгел, бик күп чараларның иганәчесе булган Валеев Азат Габбасович та бу миңа концертымны ярдәм итәргә рәхмәт, ярдәм итте. Бик зур рәхмәт. Муслимов Ильяс Булатович, Әхмәт абый Нуриев. Тагын кемне булса, оныткан булсам, гафу итегез. Менә мин дулкынлана торган момент. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде менә бүген залда тутырып килгән һәрбер тамашачы, сезгә бик зур рәхмәт. Концертны оештырырга ярдәм иткән командам, бик көчле команда булып чыкты. Сезгә концерт ошады дип өметләнәм. Һәм дусларыма рәхмәт хисеннән, сезгә, тамашачыларым, сезгә рәхмәт хисеннән дә җыр башкарам хәзер. Ул җырның сүзләрен Роза Шакирова язды, кейін Сәйяр абый Хабибуллин, җырым «Дусларым» дип атала. И хочу сказать отдельное спасибо камерному оркестру джазовой музыки имени Олега Лунстрома. Я благодарна вам, Борис Михайлович, за то, что вы согласились участвовать в моем концерте. Спасибо вам большое. А для нас очень большая честь выступать с замечательной певицей в замечательной программе. Спасибо вам, что вы любите свою музыку и приходите в таком большом количестве, чтобы послушать прекрасную татарскую песню.